Һәр кемнең дә бар дөньяда гомер юлы. Үз юлыннан бара кеше гомер буе. Сукмагыннан йөрсә кеше тик бер үзе, җир йөзеннән тиз җуелыр үткән эзе. Бу җирдә шул кешенең эзе кала, кем артыннан бер өзлексез кеше бара. Шагыйрь якташыбыз Рәшит Җиһаншаулы Музафаровның бу шигъри юллары тирән уйлануларга сәбәп чыгарып, мин нинди эшләр башкарырга, нинди сыйфатларның иясе булырга тиешмен минем арттан да бер үзлексез кеше барсын өчен. Күз алдына күп кенә бөек шәхесләр килеп чыга. Әлбәттә, безнең арада да сизелерле эз калдырып үрнәк булып яшәүчеләр юк түгел. Әмма бүген без бер-ике көн, берничә елга гына түгел, дистәләгән еллар, гасырлар буена тыйымлы эз калдырып яшәүче туган авылын, кече ватанын, районыбыз, өлкәбез тарихы белән генә чикләнми, илебез тарихында кабатланмас эз калдыручы олы хөрмәт иясе хакында сөйләп китәбез. Эдуард Әнвәр улы Ганиевны районыбызда яшәүче олысы да кечесе дә бигрәк яхшы белә. Ул Иске Кулатка районы башлыгы һәм районыбызны алга әйдәп баручы дип апа-абыйларыбыз җавап бирсә, динебезне үстерүче, иманга кайтучыларга юл ачучы дип әйтәләр хөрмәтле аксакалларыбыз. Инде яшь буын бала-чага өчен ул һәр даим бүләкләргә бай булган кыш бабай сыман, кышы язы шатлыклы бәхетле мизгелләргә сәбәп чыгаручы кеше булып тора. Эдуард Анварович хатыны һәм гаиләсе өчен нык терәк. Ике кызы Эльмира белән Алсу өчен ул игътибарлы, кайгыртучан, йомшак күңелле, олы йөрәкле әти. Оныклары Камилә, Сафия, Мәрьям өчен мәрхәмәтле, юмарт, яраткан бабакай. Туганнары, кардәшләре өчен һәр чак ярдәмгә килергә әзер булган ышанычлы җан иясе. Хезмәтендә ул югары дәрәҗәле, алдан күреп, алдан белеп эш итүче, барча хезмәттәшләре тарафыннан олы хөрмәт казанган җитәкче. Һәр чак үрнәк алырлы. Барлык сыйфатлары һәм күп кырлы, күп санлы изге гамәлләре белән сокланырлы, горурланырлы олы шәхес булып тора. 15 гыйнвар көнне Эдуард Әнвәр улы үзенең күркәм туган көнен билгели. Һәм әйтергә кирәк, бу әһәмиятле вакыйга Иске Кулатка районында ел сайын зур бәйрәмгә әверелә. Эдуард Әнваровичны тәбрик итеп, җылы теләкләрен җиткерергә теләүчеләрнең саны елдан-ел арта бара һәм җирле телевидение район гәҗитенә мөрәҗәгать итүчеләрне генә исәпкә алсаң да, бер тапшыру вакыты һәм бер гәҗит чыгарылышы бу теләкләрне бердән хәл итә алмый. Шуңа күрә дә без бүген бер видеорепортаж аркылы бу бурычны үтәргә тырышырбыз. Һәм шулай итеп халкыбызның теләген тормышка ашырырбыз. Эдуард Анварович, туган көнегез мүбәрәк булсын. Барлык теләкләрне дә кабул итеп алыгыз. Хөрмәтле Эдуард Анварович, Кулаткалылар, газиз милләттәшләр. Бүген татарның сөекле, бик уңган булган улы Эдуард Әнвәр улының туган көне. Без бөтен дөнья татар конгрессында бу бийек шәхеснең туган көнен билгеләп үтүне үзебезнең бурычыбыз дип саныйбыз, чөнки андый шәхесләр бик сирәк. Бөтен булган тормышын, үзенең булган мөлкәтен, үзенең гомер буена туплап килгән асыл сыйфатларын халкыбызга, милләтебезгә хезмәт итүгә куйган шәхесләр. Алар безгә бик кадерле, бик якын. Шөкер, халкыбыз яңа гасырда, яңа тарихта үзенең бик ерак гасырлардан килгән асыл сыйфатларын яңадан тыргызып бара. Менә шушы эшләрне башкаруда башлап йөрүчеләр, алдан әйдәп баручылар сафында Эдуард Әнвәр улын атар идем. Ул инде менә ничә еллар бөтен татар конгрессында Татарстан белән бергә, чит төбәкләрдәге милләттәшләребезнең бик уңган егетләре, кызлары белән бергә кулга-кул тотышып татар дөньясын кыралар. Бу безгә әлбәттә бик зур горурлык хисләре тудыра. Без киләчәктә дә шундый бердәмлек күрсәтсәк, киләчәктә дә шулай халкыбызга хезмәт итүне тормышыбызның мәгънәсе итеп карасак, ул киләчәктә безнең уңышларыбыз тагын да зуррак булыр. Татарстан Эдуард Әнвәрович кебек уллары белән горурлана
һәм без киләчәктә дә шулай бергә булып, бердәм булып, әле бик матур тормышны кырып яшәрбез дип уйлыйм. Киләчәктә очрашулар насыйп булсын. Быел безнең алдыбызда торган иң зур бурычларның берсе Иске Кулатка җирендә бөтен Россия авыл сабан туен уздыру. Анда Ульян өлкәсенең губернаторы белән Татарстанның президентының катнашуы көтелүе бу чараны тагын да киңәйтә, аны зур масштаблы чарага әйләндерә. Инде шушы чараны башкарып чыгу ул безнең барыбызның да уртак бурычыбыз, өстебезгә төшә. Беренче чиратта Эдуард Әнвәр улының аның теләге белән эшләнә торган эшләр булар. Бу зур чараны уздыруны үз өстенә алган Эдуард Әнвәр улыны өчен әлбәттә бу бик зур җаваплылык һәм бик күркәм вазифа. Халкыбызга хезмәт итү шулай дәвам итә. Инде Иске Кулатка районында яшәүче милләттәшләребез, ул татар милләтенең бер асыл бер йөзек кашы булып милләт тормышына кирип кала. Әлбәттә бу вакыйга ул шушы төбәк өчен генә түгел, ил, дөнья, татар дөньясы өчендә бик күркәм эшләрнең берсе булачак. Сезгә киләчәктә уңышлар телибез. Эдуард Әнвәровка Ходай исәнлек, саулык бирсен. Һәм әлбәттә аны үз халкыннан аерылмыйча, үз халкы белән бергә булуын гына телисе кала. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Һич шиксез, Эдуард Әнвәрович салган эздән баручылар бу тормышта үзләренең лаеклы урыннарын табарлар. Ул чәчкән изгелек, мәрхәмәтлелек, шәфкатьлелек, кайгыртучанлык, ярдәмчеллек, кешелеклек орлыкларының мул уңышларын татырлар. Авылларыбызның, районыбызның, илебезнең киләчәгенә шактый өлеш кертүче кешебезне кабат туган көне белән котлыйбыз һәм бүген яңгыраган барлык теләкләрнең тормышка ашуын теләп калабыз.